Кадерле дуслар, безнең яраткан тамашачыларыбыз, рөхсәт итегез, бөтен Галиәскәр Камал театр коллектив исеменнән сезне якынлашып килүче яңа ел белән котларга. Һәр заткан елыбызны без бик авыр дибез. Бу әлбәттә шулай. Ләкин менә хәзерге без зата торган ел чыннан да бик авыр булды, сынаулы булды. Ләкин шуңа да карамастан без ул сынауларны сезнең белән бергә үттек. Бирешмәдек. Залларыбыз 50% булса да барыбер тулы иде. Җәй көннәрендә без тик тормадык. Зур-зур форумнар оештырдык. Премьералар чыгып торды. Шуңа күрә минемчә дөрестән дә бу ел авыр булса да, сынаулы булса да, без җиңелмәдек, бирешмәдек. Әлбәттә, сезнең белән бер рәттә. Һәм гадәттә киләсе елга без бик күп өметләр баглыйбыз. Бу киләчәк үгез җылы да безгә көч бирер дип ышанып каласыбыз килә. Шуңа күрә сезне яңа үгез җылы белән котлыйбыз. Кадерле дуслар, яңа еллар бәхетләр, шатлыклар алып килсен. Яңа ел белән! Сәрлемизгә җитә, яңа ел килә. Яңа елның көтә, бар җиһан гүя. Күкләрдән бәхет иңгән бөтен дөньяга. Уңыш нуры дуслар, килер елларга. Яңа өмет атлый галәм буйлап, мокшыйса якыная. Яңа елның һәр минуты безне хыялга илтә бара. Бәхет эзләүчеләр бәхетен тапсын. Һәр көннең үз йолдызы күкләрдә янсын. Яңа ел безне илтсен якты хыялга. Иминлек телик бергә нурлы дөньяга.